Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Көтеп алган ярдәмче. Белгечләр яңа электрон көндәлекне ата-аналар һәм укучылар өчен бик уңайлы кулланма дип раслый. Эшле итә, ашлы итә. Узган ел Актаныш районында аз киремле 30 гаиләгә бирелгән социаль ярдәм уңай нәтиҗәләргә китергән. Икенче тапкыр беренче театр Бөтен Россия театр иҗат фестивале җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Республика гидрометеорология үзәге хәбәр итүенчә, бүген көндез республика территориясендә һәм Казан буенча шторм кисәтүе дәвам итә. Республикада җепшек кар урыны белән көчле буран, юлларда кар көртләре. Кайбер районнарда җил секундына 24 метрга кадәр көчәерергә мөмкин. Көндез һава температурасы 5 градуска кадәр җылыта. Татарстанда Владимир Путинны яклап имза җыю дәвам итә. Бу эш 23 декабрьдән башлап Татарстандагы һәм Казан шәһәрендәге эре сәүдә үзәкләрендә алып барыла. Татарстанда яңа елдан соң Россия президенты вазифасына кандидат Владимир Путинны хуплап имзалар җыю дәвам итә. Казан, Чаллы, Түбән-Кама, Әлмәт һәм Яшел Үзән шәһәрләрендәге эре сәүдә үзәкләрендә бу эш 23 декабрьдән башлап оештырылган. Илебезнең үткән чорышында игелекле хезмәт иткән һәм аның менә 2000 елдан бирле тотынып тотрыклы үсешен тәэмин иткән ил җитәкчесе, ил башлыгы әлбәттә ул Владимир Владимирович Путин. Бу очракта бүгенге көн язмышыннан чыгып караганда да безнең зур илебезне оннан башка кем җитәкли алыр дигән сорау бирсәк, аңа алмаш табу кыен булыр иде. Җайлырак бусын өчен имза җыю урыннары сәүдә үзәкләренең берничә катында урнашкан. Тавыш бирүченең үзе белән паспорты 1 минут вакыты булырга тиеш. Жители очень активны, приходят в основном на точки, которые расположены в торговых центрах Казани. Россия президентын сайлау яз көнне узачак. Тавыш бирү 15, 16 һәм 17 мартта планлаштырылган. Бүгенге кандидатны менә монда без инде Путин Владимир Владимировичны яклап чыктык. Үзебезнең партия аркылы халкыбызда аңлый, ниндидер яңа кеше килеп, яңа баштан бу эшкә кирип китеп, вакыт әрәм итеп, без күп мәсьәләне җиренә җиткереп эшләп бетерә алмабыз дигән, дәүләтебез буенча әйтәм инде. Шундый шикләр әйттеләр кешеләрдә. Паспортлы бәлик булган һәр Татарстанлы Владимир Путин өчен үз тавышын бирә ала. Имза куелган кагазлар Россия Федерациясе үзәк сайлау комиссиясына тапшырылачак. Динә Нәҗмәдинова, Вадим Сунцов, Фәрит Җалали, Татарстан яңалыклары. Кичә 16 гыйнварда Татарстан Республикасында электрон мәгариф системасын модернизацияләү турында дип исемләнгән брифинг булып узды. Тулырак итеп теманы Фәннур Хәсәнов дәвам итә. Яңартылган системага күчү инде башланды. Система күбрәк мөмкинлекләр бирә, әмма беренче көннән үк әти-әниләрдә бик күп сораулар туды. Бу укытучыларга да, бу укучыларга да, бу әти-әниләргә дә бик уңайлы булачак. Моның бернинди куркынычлы гайбәре юк. Электрон журналдан китеп, кагаз журналга кайту булмый, мөмкин түгел. Әгәр дә без аңа кайтып башлыйбыз икән, демәк бу укытучыга икеләтә эш арта дигән. Хаталар еш кына бәяләүне өзүгә кагыла иде. Система чит баланы бер көткән очракларда булды. Теркәү узу мөмкинлеге дә шикләнгән иде. Утырышта платформа өчен якын арада җайга салачаклар дип хәбәр иттеләр. Әлегә Россия дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү узарга һәм үз балаларының профильләрен кертергә кирәк. Ата-аналарга баланың бәяләмәсе, укуда өлгереше, расписаниесе турында мәгълүмат алыначак. Ә укучылар уку материалларының зур китапханәсеннән, цифрлы лабораторияләреннән дә файдалана алачак. Аның дәреслекләре бар, ул яңа буын дәреслеге дип атала, біз аның тулысынча керттек. Сәлам менә хәзер кирип бетеп маташа. Шуңа күрә 2 программа кертелгән, 10 миллион өчен җитәрлек, башкаларын да без карарбыз. Укытучыларга менә
Ondan материалны алып әзерләнү өчен мөмкинлек тудырылган. Ата-аналарның балалар турында шәхси мәгълүматлары турында куркулары юкка дип белдерделәр утырышта. Шәхси мәгълүмат шифрланган, әмма балаларын 22 гыйнвардан платформада теркәргә әзер булмаган әти-әниләргә парольләр һәм логиннар авторизациясенең өстәмә ысулы сыйфатында биреләчәк. У нас база в ядро как было, так и осталось. Мы взяли те компоненты, в которых у нас их не было, которые были дорогостоящие в разработке, и присоединили к нашей системе. Соответственно, что это означает? Требования по защите данных, по организации кибератак и все остальное находятся в аттестованном центре обработки данных Республики Татарстан. Фәннур Хасанов, Диана Дасаева, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда оз Кремле гаиләләр өчен санын киметү буенча төрле проектлар эшли. Шуларның берсе үз эшен ачып, тормышын уңай якка үзгәртергә теләгән гражданнар өчен социаль килешү системасы. Бүгенге көндә районда да әлеге дәүләт ярдәмен уңышлы кулланалар. Шундыйларның берсе Актаныш районы Яңа Кормаш авылыннан Айназ Галиуллин. Социаль килешү нигезендә алынган дәүләт ярдәме безнең эшчәнлеккә бик уңай йогынты ясады ди үз мәшгуль Айназ Галиуллин. Иптәш егете Илсур белән 2021 елда алар автосервис ача. Бүгенге көндә алар автомобильләргә даими күрсәтелә торган техник күзәтүдән алып, двигатель ремонтына кадәр ясыйлар. Дәүләттән алынган 350 мең сум күләмендәге акчага автомобиль күтәргече һәм башка кирәкле җиһазлар алганнар. Бу программа ярдәм итмәде түгел, эшне күпкә җиңеләйтә. Не дисәң дә инструмент булгач битендә эшләү җиңелрәк. Алда инде безнең грандиозный планнар, помещениене зурайту, тагын 2 машина место безнең әзерләү. 2023 елда районда 30 граждан белән шундый килешү төзелгән. Күрсәтелгән ярдәмнең гомуми суммасы 9 миллионнан артык. Социаль ярдәм билгеле шартлар буенча аз керемле гаиләләргә, шулай ук кереме яшәү минимумыннан азрак булган кешеләргә бирелә. Төп юнәлешләр эшкә урнашу, эшмәкәрлек эшчәнлеген алып бару, үз мәшгульлекне булдыру, шәхси ярдәмче хуҗалык оештыру, авыр тормыш хәленнән чыгу. Бик уңышлы эшләп килгән кешеләр бар. Без алар өчен сөенәбез инде. Безнең эшкә урнашу буенча контракт төзибез. Эшкә без 85 кешене быел урнаштырдык. Полиция хезмәткәрләреннән дә тикшерелде. Аларның чынлыкта да ул акчаны алганын, чынлыкта да шу бизнесларына, үзләренең эшләренә кулланганнары расланды. И Аллага шөкер, безнең районда ниндидер дә законлы рәвештә генә эш алып барыла безнең райондашлар белән. Социаль килешү нигезендә үз эшен ачарга теләүчеләр социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итә ала. Ә социаль яклау бүлеге исә райондашларны әлеге мөмкинлектән файдаланырга чакыра. Ләлә Зайнуллина, Альбина Султанова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Беренче театр Бөтен Россия театр иҗат фестивале җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Россия Федерациясе һәм Татарстан мәдәният министрлыклары Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән Казан дәүләт мәдәният институты әлеге чараны быел 2нче тапкыр оештыра. Беренчедән алып 11нче сыйныфка кадәр фестивальдә катнашучылар шулай ук актерлык остаханәсендә дә катнаша алды. Чарада хәбәрчебез дә булып кайтты. Жанлы оркестр төрле музыка уен дәртле көйі. Казан дәүләт мәдәният институтында беренче театр фестивале кунакларын шулай каршыладылар. Россия күләмендә безнең республикада бөтен мәктәптә бар театрлар. Һәм аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең укытучыларыбызга. Чөнки алар балаларны мәктәпләрдә үстерәләр, ә безнең институт аларга методик ярдәм бирә. Әлеге чараны беренче театр дип исемләү Татарстанның мәгариф һәм фән министры урынбасарының идеясы булган икән. Во-первых, скажу, что мы живем в удивительное время, когда наконец... Бүген көндә иҗат, сәнгать өлкәсенә зур игътибар бирелә. Шушындый Россия күләмендәге сәнгать бәйгеләре булу ул бик мөһим. Әлеге фестиваль беренче театр дип атала, чөнки мәктәптәге театр коллективлары ул укучылар өчен үзенә күрә беренче театр. Попробуйте ее на ощупь вот так вот покрутить.
Профессиональ актер булыр үшін тәніңні дұрыс тыя білерге, сөйлеміңні үстірерге керек. Мәдәниет институты оқытушысы Наталья Плотникованың актерлық ұстаханасында нәни сәхнә сөйшілер 5 сезу органына күнікмәләр ясый. Мұндай ұстаханаларға ерген бола һичшиксез шәхес буларак та үсә. Шушындай мәдәниет сарайларында булып кайтканнан соң, алар мәктәптә дә үзләрен икенче төрле хис итәләр. Сәхнәдә дә икенче төрлерәк уйный башлыйлар. Үзләрендә горурлык хисе тула. Әйме кыпкына йөри торган бала түгел, ә ул инде әзгенә актерлык осталыгына өйрәнгән. Ул әзгенә инде үзен артист буларак та хис итә башлый. Һәм аларның канатлары үсеп, алар мәктәптә дә яхшы укый башлыйлар. Катнашырга теләк белдереп фестивальгә 80ләп сәхнә әсәренең видео язмасы килгән икән. Жюри әгъзалары спектакльләрне 12шәр сәгать бер туктаусыз карап, бәяләргә туры килде ди. Без үзебезгә әзерләргә тиеш бит алмашны. Менә шушы алмаш, алар монда килеп күреп безнең институтны. Бу фестивальне күреп, алар безнең килгән кешеләр бар шушы фестивальдә. Әлмәндәр варислар фестиваленә килгән кешеләр бар. Аннан соң безнең студентлар, менә үзебезнең монда студентлар, алар бит эшкә баралар. Шушы студияларга, практикага баралар. Сәхнәдә җиңүчеләр. Драматик театр, курчак театры һәм театральләштерелгән тамаша номинацияләрендә алар беренчелекне яулады. Birinci şiratta min ulim, что балалар ачылыбрак китәләр. Ялшан балалар, наоборот, кыюланалар. Әйбәтрәк даже укуга нитә влиять итә. Для меня всегда творческие фестивали, это всегда... Минем өчен иҗат фестивальләре ул һәрвакыт бәйрәм кебек. Мин гел суканам безнең республикабызда, илебездә бик күп талантлы яшьләр. Милоша Гальфанова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Дәвам итәбез. Әлфия Авзалова белән Илһам Шакиров гомер буе янәшә иҗат итте. Татар җыр сәнгатенең иң күренекле артистларын искә алу мәрәсиме дә бергә узды. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе ел сайын җырчыларның якыннары, артистлар, сәхнә ветераннары дин әһелләрен чакырып, каберләрен зиярат кылуны оештыра. Тамашачылары өчен Әлфия Авзалова белән Илһам Шакиров булса, бер-берсенә алар Илһаметтин, Әпиләү дип дәшкәнен дә искә алды чыгыш ясаучылар. Җир йөзендә 7 миллион татар халкы бар дип исәпләнсә, шуларның һәр берсендә диярлек булган исемнәр бу. Безнең арадан китсәләр дә, аларның хезмәтләре, исемнәре яшәгәнлеген, күңелдә барлыкларын белгертер өчен рухына дуга кылыр өчен җыелдык. Илһам абыйны әтиебез, Әлфия апаны әниебез дип әйтә идек, диде искә алу мәрәсимен алып барган Фердинанд Сәләхов. Хәзер игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Бүген сүз никах турында булыр. Студия кунагы янәдән Россия һәм Татарстан мөслимәләре берлеге рәисе Наилә Җиһаншина бу турыда тәфсилләбрәк сөйләр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Наилә ханым, исәнмесез? Ассаламу алейкум. Никах ул ни дәрәҗәдә четерекле мәсьәлә? Нинди сораулар туа? Никах. Мин әйтердем, никах ул ике кешенең арасында була торган кешеле бәйли торган җипләр. Ир белән хатынны. Менә ул никах була. Инде хәзер безнең бүгенге көндә Рәҗәб ае бара. Рәҗәб аенда бер кичә бар. Рәгаиб кичәсе. Ул шундый кичә безнең сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әтисе Габдуллах һәм әнисе Әминә шушы көнне никахлашканнар. Менә ул көн никах көне дип без менә үзебезнең халкыбызга җиткерәсебез килә. Һәм инде никахның әһәмияте, нәрсәгә ул кирәк тормышта. Шул турыда менә сөйләшәсебез килә. Чөнки әлеге яшьләр дөньяви тормышта бит инде күп тә уйламыйлар. Әйдә яшәп карыйк, бер-беребезне белешик, килеп чыгармы, юкмы? Шундый ниятләр белән күрешәләр, танышалар һәм бергә яши башлыйлар. Мин аны хупламыйм. Ник хатын-кызның чәчәк аткан вакыты бар. Ул инде үзен әти-әнисе үстерә, үзен хәзерли гаилә корарга. Ул кияүгә чыгып, балалар тудырасы килә. Менә шундый хыяллар белән үскән кыз баланы
ничектер яшәп карап, татып карыйлар да чыгарып аталар шикелле. Менә шундыйрак мәгънәдә аны аңларга була. Һәм инде яшьләр, әгәр дә бер-берегез белән кавышырга телисез икән, никахны укытыгыз. Чөнки никах укыту сезгә бәхет бирә. Сезне якынайта. Ул бит менә күпләр уйлыйлар, без хәзер кавышабыз да, тәннәребез бәйләшә дә, шул җиткән. Ә җаннар турында уйламыйлар. Ә гаилә тотрыклы, гаилә мөхәббәтле була качан җаннар кавыша. Тәннәр генә түгел. Менә шушы җаннарны кавыштыра белергә кирәк. Һәм инде никах уку менә шуңа бер этәргеч була. Бу бит әле бер-береңә карата хөрмәт хисләре дә булуын таләп итә торган никах, әйеме? Әлбәттә. Чөнки син аңа әзерләнәсең. Анда синең әти-әниләрең, кардәшләрең катнаша. Һәм алар инде шул хәтле күп теләкләр телиләр. Мин дә һәр вакытта да никах мәҗлесләрендә әйтәм, сез бу теләкләрне яза барыгыз. Инде күңел төшенкелеклеге булган вакытта сез һәр берсен чыгарып, менә бу апа шулай әйтте, бу абый шулай әйтте, шул теләкләрне укый барыгыз. Һәм инде үзегезнең булган әзмәс генә шундый үпкәләүләрне юкка чыгарыгыз. Менә һәр вакытта да шушы кайф белән, шушы теләкләр белән, шушы менә күтәренке кайфлар белән үзегезнең яшәешне алып барыгыз дип. Һәм никах инде һәр вакытта да аларны менә бер-берсенә якынайта барсын. Никах белән алар саулыклы, бәхетле балалар тудырсын. Үзе безнең милләтебезне саклый торган, милләтебезгә файда китерә торган, милләтебезне үстерә торган шушындый балалар инде шушы никахлардан булсын дип, менә шул ниятләр белән яшибез. Мөслимәләр күп мөрәҗәгать итәләр менә шушы никах мәсьәләсендәге сораулар белән. Әлбәттә, хатын-кызлар күбрәк сорау бирә, чөнки ул никахта мин ни эшләргә тиеш, ничегрәк үземне тотарга тиеш дип, нинди кием алырга дип, хәтта шул сораулар да туа. Шуңа күрә алай кызыксынучы була икән безгә әлбәттә ул күңелле. Иратларда без инде менә элеккедән килде бит инде ир дә хатын да гаиләдә бер тигез булырга тиеш дигән фикер белән бит яшәеш бар да. Әмма ләкин алай була алмый. Өйдә кемдер хуҗа булырга тиеш. Ул бит инде карапка утырсаң да, ул карапның инде син дә мин дә хуҗасы булсаң, ул кая барыр икән ул карап белмисең бит инде. Ә бер хуҗа булганда ул дөрес курсын ала. Менә шуңа күрә инде иратлар белән дә әйтәбез, хуҗа булырга әзер бул, чөнки ул көчле зат. Инде хатын-кыз әзрәк көчле булса да, хатын-кызга әйтәбез, син яшер. Тыйнаграк бул. Инде карапның компасы синдә булса да, бер аны рульгә бастыр. Рульне ул тотып барсын. Менә шулай булса да әйбәт бит инде. Чөнки ул иратка күңелле, ул инде үзен көчле зат дип алып бара. Менә шулай булса иде безнең күп гаиләләр менә тотрыклы булып аерылышуларның саны кимер иде. Һәм инде балалар әти-әни белән тәрбияләнсен өчен менә бу бөтен теләкләрнең мәгънәсе шунда. Никах укыган вакытта инде булса кагыйдәләр сиңа әйтәләр, әйме, үгет нәсихәт бирәләр, бик мөһим бит инде әйме яшь парлар өчен. Бик мөһим, чөнки әлбәттә аларның һәр берсен истә калдырырга кирәк һәм шушы шартларны уйлап яшәргә кирәк. Миңа бит шулай әйттеләр. Тукта синең анда ниндидер килешми торган сораулар туа икән, бер-береңне аңламыйсың икән. Ә син шуларны искә төшер. Менә шунда амбицияларны әзрәк төшереп, инде килешү юллары бик тиз калкып чыга. Һәм сезнең арада проблемалар күперми, юкка чыга, алар да юкка чыга. Менә шулай булгач бит инде безнең гаиләләр матур гына яшәсеннәр. Матур булсын тормышлары, инде парлы булсын һәр бәндә. Һәм беләсезме, кеше кайчан әзерлек белән никахка керә, гаилә кора, алар әйбәт яшиләр. Аерылышучыларның саны да кими. Менә шуңа без инде шул статистиканы үзләштереп бик рәхәтлек бирә җанга. Менә шулай булса иде дип. Рәхмәт сезгә, эчтәлекле җавапларыгыз өчен. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Гыйнвар айы татар мәдәнияте һәм иҗтимагый фикер тарихында тиңдәшсез галим, фикер һәм акыл иясе Шиһабетдин Мәрҗани туу белән дә истәлекле. Мәшһүр шәхесне искә алу, аның фикерләрен киң җәмәгатьчелеккә таныту чараларыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы.
Мәгарифкә әүвәл башлап адым салган, милләт өчен бәһа җитмәс кыйбат хәзрәт дип, Шиһабетдин Мәрҗәнигә бирелгән Габдулла Тукай бәясеннән дә төгәле әлегә юк шикелле. Казанның Яңа Бистә зиратында Мәрҗәнине искә алып, дога кылу мәрәсимендә дә шул хакта искәртелде. Татар милли дини фәлсәфи мирасын баетуга керткән өлешен барлау өчен Мәрҗәни турында сөйләшү түгәрәк өстәл янында дәвам итте. Шиһабетдин Мәрҗәни, Шиһабетдин хәзрәт ул миңа бер үрнәк шәхс. Минем бар иде Әхмәт Зәки хәзрәт, Талгат Таҗетдин, әлбәттә Мәрҗәни һәм аның варисларын, ул ничек эшләгән, ул ничек яшәгән монда, ул нәрсә тырышкан. Әлбәттә, ул бик галим кеше булган. Әлбәттә, минем галимлегем ул хәтле түгел, әлбәттә, әмма ләкин ул эшләгән эшләрдә, менә бу биналарны төзеп, мәчетне алып бару, мәдрәсәне, яшьләргә ярдәм итү, менә бу фондлар төзеп, яшь үсмерләргә, балалар бакчасы булсынмы, студентларыбызга, шәкертләргә ярдәм итү ягыннан мин менә бу Шиһабетдин Мәрҗәни нәрсә эшләгән бар. Шулай китапларда бастырабыз, китапларда тәрҗемә итәбез. Эшлекле сөйләшү Татарстан Фәннәр академиясенең Шиһабетдин Мәрҗәни исемендәге Тарих институты әһелләре белән берлектә оештырылган. Белгәнегезчә инде менә бу улпат галимнәр, алар ниндидер бушлыкта барлыкка килмиләр. Аларның гаиләләре була, ата-аналары, остазлары була, һәм шәкертләре була. Һәм алар аралашып, фикерләшеп, бергә яшәгән мөхитне аңламасак, без шулай ук Мәрҗәнне чын мәгънәдә аның фикерләрен, карашларын аңлый алмыйбыз. Шуңа күрә инде без бу мәҗлестә Мәрҗәннең тормышын да, аның фикерләрен дә төрле яктан күрсәтергә тырыштык. Тормышы һәм иҗаты белән үзен фәлсәфәче, тарихчы, дини ислахчы, мәгърифәтче итеп, алай гына да түгел, этнограф һәм археограф та, шәрқият галиме һәм мөгаллим дә итеп танытты. Әмма әлегәчә Мәрҗәнине тулысынча ачып бетергәнебез юк дип белдерде Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин. Мисал өчен, Вафитул Аслаф китабы кулъязма буларак КФУ университетыбызда булса, Ирсика дигән оешма аны хәзер эшләп бетерәләр. Иншалла 6 айдан соң басмага бирәләр. Шуннан соң гына ул безнең кулыбызга ләксә, аны өйрәнә алабыз дигән сүз. Кайбер башка кулъязмалары да бар. Аннан соң гарап телендә дә язылган китаплар, кызганычка каршы безнең халкыбыз аның фикерләре белән таныш түгел. Шуңа күрә аның фикерләре, китаплары укытылырга тиеш һәм иншалла аны өйрәнеп аңлатсак бик әйбәт була, чөнки Мәрҗәни Шиһаб нәрсә дигән сүз, ул урысча метеор бит була, йолдыз, халкыбызның йолдызы. Мәрҗәни хәзрәтләрнең исемен мәңгеләштерү максатыннан шактый эзлекле эш алып барыла. Һәйкәле ачылды, аңа багышланган ел игълан ителде. Махсус фильмнар әзерләнде. Әйтик, Шиһаб хәзрәт документаль фильмы замана яшьләренә Мәрҗәнине яшьләрчә аңлатырга алынган адым. Минем өчен әлбәттә ул шундый бик кыю кеше булган. Мин мәсәлән бер тапкыр барган идем яшьләргә, теге бөтенләй инде 20 яшьлек кешеләргә, әйтәм, менә күз алдына китерегез, сез яшьсез 19 чагасы уртасында, һәм сез әйтәсез, мәсәлән, фотография ясарга ярый бәйме дип, фотография ясарга ярый дип, һәм юк, аттай фотография ул нидер бер харам дип тыелган әйбер дип уйлана, ләкин син менә үз фикереңә ышанып, аны дәлиллисең дә үзең фотога төшәсең, һәм хәзер әлбәттә бик дөрес теге авыртуга әйтергә, мәсәлән, Мәрҗәни безнең теге алдынгы дин белгече, анда философ, богослов һәм фәлән, әмма сез аны 19 гасырда яклап карагыз, әмма һәм мин гадәттә мәсәлән туристларга сөйлим инде, әлбәттә аның Юнусов белән каршылыкларын, әлбәттә бу бит кызык, әлбәттә теге дин белгече белән сәүдәгәрнең теге шундый бу районда яшәгән алдынгы сәүдәгәрнең берсенә каршы чыгу шулай кыюлык булган ул. Һәм минемчә менә мондый кешеләр безгә хәзер вакытта җитмәй, Әлеге сөйләшү Мәрҗәнигә багышланган вәгазьләр артуга да бер тәргеш. Казан мәчетләреннән махсус чакырылган хәзрәтләр өчен мәгълүмат җитәрлек. Шушы шәхес аның күп кырлы фикере, кайсысы дини яктан да, шул ук вакытта балаларга һәм дә яшьләргә, яшь-үсмерләргә дәрес бирү ягыннан да, татар милләтенә яңа шәхесләрне тәрбияләү ягындан, шулай ук инде әлбәттә сәламәтлек ягындан да ул безгә үрнәк булып тора. Түгәрәк өстәл барышында тәкъдимнәр дә кабул ителде. Киләчәктә Мансур хәзрәт Җәләлетдиновның Мәрҗәни яшәгән йортны музей итәргә нияте бар. Мөршидә Җиһан Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.
Балашақта күбәләктәй канатланып, ышайдым кунып гөлдән гөлгә. Бик сак кына карап тора иде хәят. Тия күрмә брук, тия күрмә. Канатларын ныгып җитмәс борын егылмасын дип гөл тажыннан, үз канат астына сыендырып, әнкәм килә иде гөл алдымнан. Үскәч, шаркыштай канатланып, гөл тажыннан күчтем зәңгәр күккә. Сөйгән ярым миңа иңен куйды. Болытлардан диеп егылып төшмә. Инде хәзер ышар канат талган. Гөл дә сындырмый, зәңгәр күк тә, иң дә куймый беркем. Һәм әйтми дә, егылып китмә диеп. Егылып китмә.